Ваня, сәлем. Сәлем. Нишкәләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Яхшы алайса. Кара, Ваня, син тапшыруларны ничек итеп оригиналь башлаганың бар? Без җырладык та, бийдек тә, шигырьләр хәтта сөйләдек. Башта тормады. Ә менә кара, бию дигәнне бию миңа бик ташый. Әйдә бию башлыйбызмы? Әйдә башлыйк. Кыска 3 минут буе биячәкме җиткәндер инде. Все, киттек, башлыйбыз тапшыруны. Оскар булсын, Евровидение булсын, коллегаларымнан ял итәм. Гаиләдән ял итәм. Син кызларны бердә аңламыйсың икән. Беркайчан да аңлаганым юк. Авылда мин сөт эчәм. Идә сөтсез. Ничек сузарга, тамашачыга сорау бирергә кирәк. Минем бик күп ябык темалар бар. Дуслар, әлеге чыгарылыш минем өчен соңгы тукталыш. Гадәттә тапшыруга килгән кунаклар белән ул таныштыра. Ә бүген мин аны, чөнки Иван Остроумов калет тапшыруына килде. Рәхим иттегез. Иван Остроумов. Кечкенә дә төшкенә диләр мәле, яшькенә дә төшкенә диясе килә Ваня турында. Чөнки ул бик җитез, бөтен җиргә өлгерә. Телевидениедә, ике радиода эшли, даими рәвештә төрле чаралар алып бара. Ә иң мөһиме ул шаянныкы, үзебезнеке. Кечкенәдән телевидениедә үскән, монда тәҗрибә туплаган егет. Иван Остроумовның Instagram битендәге 26 сентябрь постыннан. Урыс телендә булачак. А зачем? Каждый раз, начиная что-либо делать, я всегда задаю себе этот вопрос. Зачем я езжу на съемки? Зачем я веду то или иное мероприятие? И каждый раз для себя нахожу ответ. Просто нет никакого смысла, если ты будешь делать это впустую, в никуда. Зачем нужно бессмысленно тратить свои силы? Мотивация – наше все. Моны укыганнан соң минем бер сорау туды, Иван. Ә синең менә калет тапшыруына килүеңнең мотивациясе нәрсә? Үземне төрле яктан күрәсем килә. Төрле яктан. Бу камерадан, теге камерадан. Юк инде. Нәрсәгә сәләтле икән мин дип. Нәрсәгә сәләтле? Нинди сорауларга җавап бирә аламмы? Нинди сорауларга җавап бирә алмыйм? Һәр кеше гадәттә үзенә бер яктан гына күрә. Кеше белән аралашканда, гомумән һәрбер аралашу ул үзеңне төрле яктан күрү. Менә бүгенге калет тапшыруның бүгенге чыгарылышы да мине ниндидер яңа яктан да өлкәшер. Кара әле, син алай юкка гына язып, буш сүзләр генә түгел икән. Мен тикшереп карадык, тапшыруны башласак та була. Күргәнеңчә, безнең монда яшьләребез, аларның сиңа бик күп сораулары бар. Беренче безнең Раида бирә сорауны. Телевизордан яратып караган тапшырыгыз бармы? Телевизорда барган тапшыруларны гадәттә интернетта карыйм. Хәзер инде бик күп кенә реалити шоулар бара. Федераль каналларда мин аларны яратып карыйм, чөнки кешенең тормышын читтән карау ул бик кызык. Һәрбер кешегә тормышта да, телевизордан караганда. Үзең катнашыр идеңме шуны реалити шоуда? Менә бүтән кешегә тормышыңны күрсәтә алыр идеңме син шулай? Юк. Дөресен генә әйткәндә, мин бик ябык кеше. Минем бик күп ябык темалар бар. Сөйләшми торган. Мәсәлән, шәхси тормышым. Телевизордан яратып карыйм, мин мультикларны яратып карыйм. Музыкаль клипларны карыйм. Мультикларны Нинди мультфильмсың яраткан мультфильм? Минем бала чактан иң яраткан мультик Дятел Вуди. Вуди Вудпекер мультфильмы. Менә шуны яратып карыйм. Беләсең килсә, бүгенге көндә бөек танылган шәхесләрнең үз мавыгылары бар. Брат Питт белгәнемчә велосипедлар җыя. Шокка тордың имеш чулпан. 2012 ел. Яшь ТВ каналында иң беренче алып барышлар составына кастинг. Һәм нәкъ шунда мин Ваняны беренче тапкыр очраттым да инде. Ваня минем өчен минем беренче коллегам түгел. Ваня минем өчен үзе бер дәвер, үзе бер чор, үзе бер дөнья. Һәм минем иҗади тормышымда иң мөһим чор дип әйтсәм ялгышмам кебек. Алып барышлар арасында мин иң кечкенәсе идем. Ваняны иң зурысы дип әйтә алмыйм, чөнки хәзерге вакытта
Иң зурларының инде гаиләләре бар, алар инде балалар үстерәләр. Ул вакытта Ваня минемчә якынча 8-9 сыйныфларда булгандыр. Ләкин аңа да карамастан, инде ул вакытта Ваня минем өчен әйтеп бетермәслек авторитет. Ул минем өчен Ваня абый иде. Һәм бер елны мин аны үземнең туган көнемә чакырдым. Менә сез 15-16 яшьегездә булып, клоуннар белән биергә һәм аниматорлар белән җырларга балалар кафесына барыр идегезме? Менә Ваня барды. Һәм менә әйтегез әле миңа син карашын, андый кешене ничек хөрмәт итмәскә була? Андый кешене ничек яратмаска? Һәм хәзер минем сезгә бер бик ихлас әйбер әйтәсем килә. Тагын бер тапкыр буфикларга утырып, яшьтән бу үзешен башлап җибәрә, яисә киләсе очрашуларга кадәр дип әйтү минемчә иң зур теләкләрнең берседер. Ваня, хәзер сиңа сорау. Син менә бу клоунны хәтерлисеңме? Клоунны хәтерлим. Нинди клоуну? Каян килеп чыкканын хәтерләмим. Ялгышмасам, мин аңа бу клоунны бүләк иттем. Кайсы эшегезне күбрәк яратып башкарасыз? Радиомы, әллә телевидениеме? Яратмыйм бу сорауны. Дөресен әйткәндә. Әллә дөрес берсен күбрәк яратасың әле? Юк. Әгәр дә мин радиода да, телевидениедә эшләмәсәм, яратмасам, бу эшне мин анда эшләмәс идем. ТВ һәм радиодан кала тагын неләр белән кызыксынасыз? Мин сәяхәт итәргә бик яратам. Сәяхәт ул минем тирушетнешле отдушно. Мин ял итәм, чынлап ял итәм. Коллегаларымнан ял итәм. Гаиләдән ял итәм. Мин Син үзеңне барасыңмы ял итәргә? Дуслар белән. Дуслар белән. Гаилә белән мин бакчада ял итәм. Бакчада, авылда, өйдә ял итәм. Кая сәяхәткә барсың? Иң истә калганы. Иң истә калганны ул Париж. Минем әти-әнием миңа 18 яшемә Европа буенча тур бүләк иттеләр. Яңа елны мин Эйфель манарасында каршы алдым. Кешеләр төрле килә, һәм һәрбер ил вәкиле үз вакытында каршы ала. Мин инде алда дөресен әйтә 6 сәгать басып Эйфель манарасында 6 сәгать тапкыр каршы алдым. Бу инде 2012 ел, 13 ел булды. Кабат Парижга мин 2017 елга кайттым. Кайттым дип әйттең. Юк гына түгел бардым димәдең, сен кайттың дидең. Ул инде эш буенча без анда бардык, бик зурлап сабан үткәрдек. Һәм мин инде башка кешеләр белән. Менә мин монда булдым. Менә бу кибет бу якта, бу кибет бу якта. Тәҗрибә метро шулай эшләй. Экскурсовод буларак инде бардым. Менә хәзер Прагага сәяхәт итәргә уйларым бар иде. Билет алдым дөресен әйткәндә. Алдыңмы? Самолетка билет алдым. Мин кеше билет алса синә, үзем салган кебек булып китә, кайдыр барып кайткан кебек булып китә. Кеше барып кайтса да рәхәт була. Бергәләп өйләнек дигән тапшырында алып барасың. Һәм анда шундый рубрика бар икән. Анда балалар күрсәтәләр, сөйлиләр инде шундый. Сөйлиләр һәм белергә тиеш. Һәм менә сиңа шундый бирем әзерләдем мин. Хәзер монда бер предмет, яки сүз, яки анда җәнлек нәрсә булырга мөмкин, төрле булырга мөмкин. Һәм син белергә тиеш нәрсә сөйлиләр алар. Аның формасы шокмак булырга мөмкин, очлы, түгәрәк. Менә шундый озынча. Дер савыт кашаган. Ул миндә 10-12, 15, бәлки 20-дер. Аның санына чыгып булмый. Аңа хәтта бер аерым бер бүлмә булса да ярый. Миндә шоу. Беренче тапкыр 7 яшьләремдә кидем. Беренче тапкыр кайчан киюемне хәтерләмим. Мен беренче тапкыр 5 яшемдә әнинекен киеп барадым. Мин аны бәйрәмнәрдә генә киям. Аны гадәттә көн саен киям. Нәрсә икән? Кемдер 7 яшендә кия башлады. Кием ул. Кием ул, бер кием. Шакмак түгәрәк формасында. Ничек кызларда күп булырга тиеш диделәр, нәрсә ул? Белмим. Миндә хәзерге вакытта бар. Сережкалармы? Юк. Әнинекен киеп карадым ди. 5 яшендә беренче тапкыр. Күлмәк? Юк. Белмим. Син кызларны бер дә аңламыйсың икән. Бер кайчан да аңлаганым юк. Туфли юк. Алга таба киттек. Миңа калса ул һәркемгә дә кирәк. Ул бер нәрсәгә дә кирәк түгел. Миңа калса башны эшләтергә, вакыт уздырырга. Мин аны бер кайчан яратмадым.
Миңа ул ошамый һәм мин аның нәрсә икәнен белмим. Аның төсләре күп. Кызыл, яшел, ак, зәңгәр, сары. Ак, яшел, кызыл, зәңгәр. Минем аны җыеп караган булды һәм без аның белән дуслашмадык. Хәтта җыеп бетергәнем бар, но бик күп көч таләп итә. Җыеп караганым бар. Җыеп чыга алганым юк. Җыеп караганы бар. Җыеп караганы бар, җыеп караганы юк. Бик авыр. Кемдер кирәкләй бирде, кемдер кирәк икән, кемдер башны эшләтергә диде. Нәрсә бар мөмкин? Минем ике вариант. Ул пирамида. Ну, кичкенә балалар уйнатырган пирамида, яисә пазллар. Ну, шундай әйбер. Шуны җыя торган әйбер инде. Әйе, сен беләсең синен. Это башка килгәнчә садикта мондай түгәрәкләр җыя. Әйе, ул пирамида формасында конус. Ул бик җиңел аны, моны авыр җыярга. Авыр җыярга. Ул шунда шакмаклы. Кубик Рубик. Шәп, җыйганың бармы Булат кубик Рубикны? Җыеп бетергән дә бармы? О, шәп. Минем гомердә дә кубик Рубик җыйганым булмады. Җыеп бетереп булмады. Күргәнем бар, ничек эшлисәң бар, җыеп бетереп булмый. Аңа баш кирәк. Мин анардан юк, мин анардан курыкмыймдыр. Курыкмыйм мин аның белән дуста түгел, ничектер менә. Тере килеш мин аңардан куркам. Аны ашыйлар. Аңа сыкланырга мөмкин. Битте. Аны ашыйлар. Гадәттән артыннан куып йөриләр. Зоопаркта күргәнем бар аны. Беренче тапкыр Дәванидә кунакта булганда күрдем. Ишегалында, сарайда, күршеләрдә. Аның тавышы базардагы хатыннарныкы кебек. Колак төбендә яңгырап тора, но әйтә алмыйм. Этергәнгә ошаган. Аның тавышы дөресен генә әйткәндә колакларны авырттыра, миңа ошамый. Так, аны ашыйлар. Кемдер әбиләрендә күргән аны? Шиби. Куркыныч түгел бит шиби. Кемгәдер куркыныч. Шулаймы син куркып? Балачакта куркып. Дөресен генә әйткәндә, балачакта бер 4-5 яшымда шибине күреп аны үтерде. Таяк белән. Бу мин аны куарга. Бу калипның бөтен гомән тарихында моның хәтле бөтен серләрен ачып беткән кеше юк. Бер кеше дә белми аны. Моның хәтле. Мин аны куркытырга ният булган. Ялгыш кына ул. Ул бик кечкенә идеме? Кечкенә иде. Индюк. Әйе, күркә. Ул кыяфәте белән Джастин Биберга ошаган. Бик шибәр егеткә. Ул Джастин Биберның кичеккә яшь чагына ошаган. Бөтен дөньяга танылган бер йолдызга ошаган. Аның юмор хисе бик көчледер дип уйлыйм. Ул бик җаваплы. Миңа калса, аның белән таныш булмасаң да сөйләшеп китсәң, ничектер уртак тел табырсың кебек тоела. Күп кечкенә бер малай иде. Һәм без аның белән мәктәптә таныштык. Мин аны беренче тапкыр кофе автоматы янында күрдем. Телевизордан. 7-8 яшьлек чагында Доброе утро дигән редакциягә килгән ел. Бу кем булды бу? Луиза әйткәне, без аның белән мәктәптә очраштык. Мин? Бусы җиңел иде. Джастин Бибер дип әйткәндә, дөресен генә әйткәндә, үземне Джастин Бибер белән бер кашан очраштым. Һәрберсен ишетмәделәр һәм шулай әйттеләр. Мине Айзилә Батырханова, Станислав Бондаренко белән чагыштыра. Һәрвакыт. Карасам, мин ошамыйм. Менә син үзеңнең кемнән интервью аласың килде иде, Иван? Телевидение иҗатындагы ике кумирым бар. Ул Владимир Познер һәм Иван Ургант. Алардан интервью алыр идеңме? Әйе. Сез алман һәм инглиз телләр буенча педагог. Сезгә бу эштә булышамы? Булыша. Инглиз теле һәм алман теле. Инглиз теле барганың бармы? Әйе. Алып барганым бар. Менә күптән түгел генә август айында безнең World Skills чемпионаты узды. Һәм шунда чемпионат дәврендә көн сайын инглиз телендә алып барырга туры килде. Ул теге язган форматта түгел, сценарий форматында түгел. Ул вечеринка. Ваня, сиңа бик кызыклы сорау килгән монда. Фамилияң үзенчәлекле Остроумов. Тарихын беләсеңме? Тәэсирен сизәсеңме? Тәэсирен сизәм. Дөресен әйткәндә, тарихын белмим. Тәэсирен сизгәч, димәк, тарихы да шулай инде ул. Үткен акыллы булган бабалар. Ваня Остроумов турында мин озак сөйләм, чөнки ул минем иң беренче алып баручыларымның берсе иде һәм шуңа күрә күңелемә бик якын кеше.
Хәзер инде күз алдына да китерү кыен, ләкин кайчандыр кечкенә генә, ләкин озын чәчле малай иде. Һәм без редактор буларак, аның чәчләрен кистерә алмыйча азаплана иде. Ул һәр вакытта икенче съемкаларга чәчен кистерә, бүген генә инде калсын шулай дип сүрәтер, ләкин чәчләрен бер кашан да кистермидер иде. Ләкин Аллаһка шөкер, хәзер инде безнең сүзләребезне тыңлый, һәр вакытта да бик зәвык итеп киенә һәм иң яхшы алып баручыларның берсе булып кала. Нәрсәсе истә калган тагын? Ваня һәр вакытта да әзерләнеп киләдер иде һәм һәр вакытта да ачык йөзле һәм елмаючан алып баручы иде. Хәзер дә нәкъ шундый. Безнең әти-әниләр килә тапшыруга һәм миңа чакканнан соң сөйлиләр. Беләсезме, ул безгә сорау бирә, ә без ул сорауга җавап эзләмибез, без аны елмаюына карап утырабыз диләр. Шуңа күрә Ваня һәр вакытта да шундый елмаючан алып баручы булып кала. Үзеннән нәрсә дисем килә? Син үз эшеңнең устасың. Менә хәзерге вакытта мин сине яратып кына калмыйм, ә хөрмәт итәм. Чөнки син чыннан да хөрмәткә лаек алып баручы. Һәр вакытта да әзерлекле, һәр вакытта да үзеңне тота беләсең, һәр вакытта да үзең генә турында түгел, ә башкалар турында да уйлыйсың. Менә бу чыннан да үзеңнең кешелек сыйфатларыңны күрсәтү дигән сүз. Рәхмәт сиңа бик зур Зилә. Чыннан да рәхмәт. Минем беренче редакторым Розия Тәтүлина. Мине телевидениегә чакырып, без тамчы тапшыруын эшләдек. 2006 елда башланып китте. 13 ел элек. 13 ел элек. Аннары инде 2009 елда Яш ТНВ каналы ачылгач, инде Резидә безнең редакторыбыз булып, хәзер дә ул минем редакторым кала. Бик хөрмәт итәм аны. Резидә, мин сиңа бик зур рәхмәт. Чыннан да яратам сине. Синең өчен нинди чараны алып бару дәрәҗә булыр иде, Иван? Чит илгә барып, инде булса чараны алып барыр идем. Оскар булсын, Евровидение булсын. Менә, таптың син мине. Хәзер Булат. Бездә эш Булат бүген, мәсәлән. Булат. Гомумән Булат исеме бик күп. Безнең калпкә килгән Булатлар да шактый булды инде. Соңгы арада укыган китабыгыз нинди? Бик күп информацияны фильмнардан алам. Әмма иң яраткан китапларның берсе Фабия Вола язган «Моё большое маленькое я». Дуслык турында китап. Менә китапны тәкъдим иттең, нәрсә карарга тәкъдим итәр идең алайса? Мел Гибсон төшергән «Битва разумов» фильмы. Ул Оксфордский сүзлек турында, Оксфорд сүзлеге турында. Ничек барлыкка килгән менә шул тарихы. 3 сәгатьлек фильм. Кинотеатрда 3 сәгать утырдым мин, вакыт бик тиз үтте. Мел Гибсон минем өчен иң яхшы режиссерларның берсе. Синең тормышыңда зур тәэсир калдырган дип уйлыйм. Яшәп калыш тапшыруыннан кыска гына эзе карап китек синең хушлашуыңны һәм сезнең андагы кызыклы моментларыгызны Азизә белән. Дуслар, әлеге чыгарылыш минем өчен соңгы тукталыш. 4 ел дәвамында безнең команда масштаблы чаралардан репортажлар, кызыклы шәхесләр белән интервьюлар әзерләде. Без бергәләп еладык та, көлдек тә. Мин сезне һәр вакыт сагынырмын. Сәлам, егетләр. Сәлам, кызлар. Яңа ел нәрсәдән башланырга тиеш? Дөрес, күтәренке кәефтән. Күтәренке кәеф барлыкка килсен өчен надо еще раз переписать. Давай, все пишем, да? Ну, начинай. Да, давай. Ты смотри и смейся. Лайык сине бу көнне барлык буынар биюләре дискотекасы көтә. Yes, все. Икенчедән игътибар ит. Тукталыш. Тукай. Икесе дә тук белән башлана. Ваня, миңа калса без... Бабау! Җәй бала чак бәйрәменнән башлана. Әйе, эш көненә булуына кара. Дәк ала алмадым. Менә хәзер шуны инде Искәртче. Әйе, искәртеп әйтәм. Пошли, короче. Бик яхшы вакыт иде ул. 4 ел дәвамында без Азилә белән бергә 4 елны бергә атладык.
бір вакытта тапшыруга килеп. Берсен әйткәндә, менә бу подводка дип атыйбыз без. Телевидение телендә. Менә хушлашканда мин елап киттем, берсен әйткәндә. Хәзер дә елап утырдым. Менә 4 ел үтте. Алга таба нәрсә булыр? Менә мин тапшырудан китәм, башка тапшыру булырмы, юкмы? Тамашачы шулай ук сине кабул итәрме, юкмы? Авыр. Син менә үзгәрешләрне җиңел кабул итәсеңме? Син искәберләрне җиңел ыргытасыңмы мәсәлән? Юк, узак җыям, узак ияләшәм. Әмма узак дигәнне 1-2 атна. 1-2 атна, аны кабул итәргә кирәк башта. Син барыбер ниндидер ел буенча яшисең, әмма шул юлда төрле юллар сине ияреп китә үзенә. Менә шуңа ияләшергә генә кирәк. Познер Ургант дегеннән, шундый сорау җибәрделәр. Синеңчә, кайсысы интервьюны яхшырак ала, Познермы яки Дудьмы? Дудь. Мин дөресен генә әйткәндә, аның бер чыгарылышын да карамадым, тулысынча. Карыйм теге, бар бит теге YouTube'та 15 секунд дигәне. Менә шул кнопкага басып 15 секундлап карыйм. Ул бик яхшы интервьюер, аны сүздә юк. Әмма син Дудь әйбәтрәк дип әйттең хәзер. Юк. Познердан әйбәтрәк интервьюер минемчә юк хәзерге заманда. Син хашай җавап бирдең фәнүгә түгелме? Познерны Дудьмы дидең синме? Син Дудь дидең. Юк, Дудь турында сөйли башлады. Дудь ул күңелемә якын булмаган кеше. Познер безнең әле Познер. Безнең Познер тагын бер яхшы интервьюер, ул Ксения Собчак. Оның хәзер бик яхшы тапшырылышы чыга интернетта. Ул менә гади журналист, гади тормышта булган журналист бирмәгән сорауларны бирә. Ниндидер эшкә кирип шунда казып чыгара ул. Менә аны да чыгара белергә кирәк. Менә топ 5-не әйтсәң, ул Познер, Иван Ургант, Яна Чурикова, элеккеге Андрей Малахов, хәзер әйтәм ничек элеккеге, һәм Ксения Собчак. Ничек элеккеге? Андрей Малахов бик үзгәрде. Бер каналдан икенче каналга барып, ул бик нык үзгәрде журналист буларак. Бу минем фикерем, шәхсән минем фикерем. Бәлки кемдер аны ярата, кемдер аның тапшыруларын карый. Мин карамыйм. Күбрәк син кызларны яратасыңмы, әллә алар синеме? Мин дә кызларны бик яратам. Бу теге мин өйләндем дигән сүз. Без моны аңладык инде, кызлар сине бик ярата икән, бит. Еш язалар дөресен әйткәндә, төрле социаль челтәрләрдә. Үзләре язалар кызларымы? Үзләре язалар. Нәрсә язалар? Бу шәхси тема бу туры сөйләш. Юк, нәрсә язалар әйтә алам? Гадәттә, нинди? Гадәттә, бик яхшы алып барасың, елмаюың бик ошый, тышкы кыяфәтең бик ошый. Мин сине яратам дип язучылар да бар. Син кирип карыйсыңмы, аларның битләренә кирип карыйсыңмы аннан? Кызыксынасың. Кирип карыйм шунда. Син җавап бирәсең аларга? Кемгәдер җавап бирәм, кемгәдер юк. Рәхмәт дип җавап бирәм. Син ашар өчен ничек дип язарга кирәк икән? Мин ашарга кирәк түгел, минем йөрәгем буш түгел. Шуның белән шәхси теманы тәмамлыйм. Сез чәйне ничек эчәсез? Сөтләпме, әйе сөтсезме? Авылда сөтләп. Мин Кайсы авылда ул? Актанышта. Минем әнием Актаныштан. Авылда мин сөтле чәй эчәм. Өйдә сөтсез. Ярар. Менә шулай. Сез авылга чакырсагыз, кунакка сөтле чәй ясагыз. Әйе, сөтле чәй ясагыз. Сөтле чәй белән кушабыз. Авылның ниндидер үзе бер дөньясы, авыл бу икенче дөнья. Анда сөтсез чәй эчү гынах. Бүгенге көндә алдыгызга куйган иң зур максат. Иң зур максат ул нинди дә булса дәрәҗәгә килү. Әлбәттә, хәзер теге алып баручы журналистлар союзы әгъзасы, ул исемнәр бар. Әмма белмим, бәлки Мәскәүгә күчеп телевидениедә эшләү. Ул да бер зур тәҗрибә. Алайса, син анда киткәнче без сине тикшереп җибәрик инде бәне. Тикшереп. Син чынлап та. Тагын бер сынау. Тагын бер сынау сиңа кечкенә генә. Сиңа бик җиңел булыр инде ул. Әзерләмичә генә чаралар алып барырга туры килгәне бар, гомумән укып тормыйча гына. Ничегрәк мәсьәлә бер тәҗрибә. Текстны бер минут булса да укып чыгарга вакыт бар.
Юк. Менә бүген булмый инде андай мөмкинлек булмаячак. Бу Ризаэттин Фахретдиннең хезмәтеннән бик озын җөмлә. Син аны хәзер укып чыгарга тиеш, менә синең каршыңда президент утыра монда. Һәм син аны бик матур итеп укып чыгарга тиеш бу җөмләне. Икенчесе ничек укырга икән, аны соң әйтермен. Ашау эшендә шикләнүчелек кагыйдәсе белән булганда фикерне уяндырыр. Кан йөришенә ярдәм бирер, ашказанын яхшыландырыр. Сеңерләрне куәтләндерер. Ашыйсы килене вә тән эсселеген арттырыр. Зиһенен ачар. Укуга ва аңлауга теләк уятыр. Шуның өчен авылларда булган вакытыгызда йорт ва кырларда булган хезмәтләрне башкарыгыз. Атларга менеп йөрегез, суга төшеп йөзегез, кош тавышларын тыңлагыз, кул, аяк, сеңер ва башка тамырларыгызны хәрәкәтсез тотмагыз. Шәһәрләрдә булган вакытыгызны кайбер вакытларда булса бакчаларга барыгыз, тау үсләренә чыгыгыз. Ризаэттин Фахретдин. Хәзер икенчесен, инглизчә текстны ничек тә сузарга кирәк. Вакыт бик күп, әшең сәхнәгә чыгасы кеше әле килеп тә җитмәгән, һәм озак итеп укырга тырыша. Ничек мөмкин шулай озаграк? Dear friends, we're glad to see you on our concert. Today we have a very interesting show. I think you will enjoy it. We will sing the song, dance, and you will watch short plays and we will have some quiz. And what do you think? Which quiz will it be? Монда текстта булмаган җөмләләрдә кирип китте, ортасында ахырдан да сузала. Ничек сузарга? Тамашачыга сорау бирергә кирәк. Тамашачыга. Менә бит, менә. Иң узын җөмләләр безнең война и медан икәнен беләбез. Инде без имитация монда иң узын җөмләсе түгел әлбәттә. Әмма бу җөмләне 10 секундта укып чыгарга кирәк сиңа хәзер. Черноглазая, с большим ртом, некрасивая, но живая девочка со своими детскими открытыми плечиками, выскочившими из корсажа быстрого бега, своими взбившими назад черными кудрями, тоненькими оголенными руками и маленькими ножами в кружевных на панталончиках и открытых башмачках была в том милом возрасте, когда девочка уже не ребенок, а ребенок еще не девушка. Лев Толстой. Мен сені өзім үшін аштым деп ойлаймын. Шундай жылы келесінен. Һәм сенің белән тапшыруны хәтта тәмамлысы килми, тагын әле сөйләш алырдык 1 сәгать. Чынлап әйтеп сөйләш алырдык. Хәтта сораулар әзерләмичә дә. Егетләр, кызлар, сезгә бик зур рәхмәт сезнең сорауларыгыз өчен. Сезнең дә тормышыгызда бар тик бәхет булсын. Һәм әлбәттә яңа планнар куеп аларга ирешергә насыйп булсын. Шулай булсын. Ә Калиб, тәмам, саблашабыз, хушыгыз. Иван, сенің қолыңда нәрсе ол? Бұл Тибет кәсәсі. Тибет кәсәсі. Әйдәгіз, шистартық мұндағы студияны, өзіміздің шистартық достар. Әйдә башла. Сезесің, Иван, прям шистарасың іштен. Рәхәт шундай. Студияда хава шистара. Ярайда жеткендір студия шистарды, біз шистарды достар. Шуның білән тапшыру істемам, келесі шырашыларға қадар сау болығыз. Сау болығыз.